Шираттагы кытлау сәламебез Пенза өлкәсе Неверкино бистәсенә аша. Бүген үзенең 55 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Аитова Нәҗия Ниязов кызы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны улы Радик, килене Мәрьям, оныклары Алия һәм Азалия, улы Зөфәр, килене Гөлия, оныгы Арслан котлыйлар. 1965 елның 11 маенда әниебез икенче бала булып гаиләдә дөньяга килә. Пенза совхоз техникумында белем алып, 1987 елның март айында әтиебез белән матур гаилә коралар. Мәхәббәттә 2 балалары, 2 уллары дөньяга туа. Әни дип фәрештәләрне атыйлардыр. Әйе, фәрештәләрне. Чөнки аларныкы сыман әниебезнең күңеле саф, куллары барыбызны кочарга җитәрлек киң һәм йомшак. Аның карашлары ләйсән яңгырыдай җылы, тавышы шишмә шылтыравыдай ягымлы. Сөекле әниебез, яраткан әбекәебез, рөхсәт ит, юбилей бәйрәмендә сиңа ихластан бар кылган игелекләрең өчен рәхмәт әйтергә. Әгәр сине рәнҗетеп, вакытында авыр сүзләр әйткән булсак, гафу ит. Киләчәктә без сиңа авырлыклар китермәскә тырышырбыз. Безнең өчен, оныкларың өчен үзеңне саклап яшә әле кадерлебез. Без сине нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Әниебезнең алтын куллары бер кайчан тынғы белми. Ул безнең бик тырыш, бик уңган хатын. Гел безгә ярдәм итә. Һәм бу дөньяда бары балаларым өчен генә яшим дип әйтә. Без аңа 1000 рәхмәтле кадерлебез. Рәхмәт, әни, безгә гомер бирдең, төн йокламый безне үстердең. Ялгыш кына ширләп киткән чакта, балам диеп җылап üzелдең. Гафу ит син, әгәр икән ялгыш без юаткан булсак тормышта, төрле хәлләр булды газизыбыз, Ходай язган синең язмышта. Син гомердә авыр суламадың, зарланмадың биргән язмышка. Бүген бала оныкларың рәхмәт әйтә, яшә әле безнең шатлыкка. Котлы булсын матур юбилеең, алар кабатланмый яңадан. Котлау белән кабул ит рәхмәтләр, барынык һәм сөйгән баладан. Хөрмәтле Нәҗия Ниязовна, чын күңелдән бар теләкләргә дә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Исән сау йөрер дисең, уйымда да күңелдә дә яши бит синең исән. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән берәм. Телимизгә теләкләренә, озын булсын гомерең. Телимизгә теләкләренә, озын булсын гомерең. Кайчан моңайы баласы, күреп шау чәчләреңне. Мин телим синең һәр вакыт, елмаеп яшәвеңне. Туган көнең белән
giderge dip suzam Матур чәчәк бәйләме Мин яратам сине